Дәүләт Думаһы депутаттары юл хәрәкәтен көйләүсе законга үзгәрешләр индерде. Яңа елдан тизлек арттырырга яратучыларны 2 елга тиклем иркеннән мәхрүм итүләр ихтимал. Хавымхагат. Эфирда интервью тапшыруы студияла Гөлсемә Иштанова, программабызның кунагы юл хәрәкәте хәвефсезлеге дәүләт инспекциясе өлкән инспекторы, полиция майоры Ленар Зиннуров. Хавымхагат. Ленар Шамилович, бына яңа ел каникулдары инде үтеп китте. Кайһы бер шундай резонанслы юл транспорт вакыйгаларын исәпкә алмаганда, дип әйтәйек, яңа ел каникулдары һеҙҙең хеҙмәткәрҙәр өсөн нисек үтте? Әйтергә кирәк, беренчедән шушы яллар күпләп яңа ел көннәре бит инде булган вакытта безнең юл хәрәкәте хәвефсезлеге дәүләт инспекциясе эш артудан да без күпләп барыбыз да юлда эшләргә тырыштык. Иң беренче чиратта юлда булган кешеләргә ярдәм итәргә тырыштык, чөнки күреп тордыгыз, һава торышлары үзгәреп тордылар. Шул сәбәптән инде юлда аварияларның саны да артып торды. Барлыгы шушы ял көннәрендә 70 юл авариясе теркәлде. Шул аварияларда дип әйтгәндә 14 кеше һәлак булды һәм дә инде 70-тән артык кеше төрле травмалар алырга мәҗбүр булдылар. Бұл 70 аварияла 14 кеше вафат булды тиңе бит инде. Улар арасында балалар бармы? Кызганычка каршы безнең Благовещенск районында шундый резонанс авария булды. Бу аварияда 9 яшьлек бала пассажир буларак һәлак булды. Анда инде шушы аварияда барлыгы 3 кеше һәлак булдылар. Бuna шундай үлемесле аварияларның уларның сәбәпләре нимәләр? Шул ук игътибарлыкты югалтуымы, эскән килешергә кабул торумы? Әйтергә кирәк, менә шушы ял көннәрендә булган аварияларга анализ ясасак, дип әйтгәндә иң беренче чиратта чынлап та һава торышы кискен рәвештә үзгәргән вакытта водительләрнең шуңа әзер булмаулары. Чөнки без сезнең белән берлектә бит инде мәгълүмат чаралары аша водительләргә автомобильдә утырып чыккан вакытта яисә шәһәр авыл читләренә чыкмаска өндәдек. Шуннан соң юлга чыккан вакытта тизлекне арттырмаска. Чөнки кар күпләп төшү белән бәйле бит инде юлда автомобиль тәгәрмәчләрен дип әйтгәндә аларның сцеплениесе югала һәм дә инде бозлауык вакытта автомобильләрне тотуы да тизлекне арттыргач бит инде авырая. Шул сәбәптән водительләрнең барсын да дип әйтгәндә тәҗрибәсе бит җиренә җиткереп дип әйтгәндә үтәлми. Юл кагыйдәләрен төрле сораклар булырга мөмкин. Хәтта башлангыч водительләр белән бәйле дә һәм дә инде тәҗрибәсе булган водительләргә дә авырлыклар туры килде. Әйткәндә, бына ошо күзәтүләр бармы ниндидер? Ошо үлемесле аварияга осраган водительләр, улар яшь водительләрме, тәҗрибәле, әллә байтак тәҗрибә топлап өлгергән водительләрме? Әйтергә кирәк, менә шушы көннәрдә барыбер дә тәҗрибәле водительләр белән дип әйтгәндә, аларның күбесенчә шушы водитель стажы 10 елга якын, яисә 10 елдан күбрәк очракларда туры килеп торды. Шуңа күрә шушы үзләренең тәҗрибәсенә таянып микән артык ышану бәлки шуңа да аварияга китергәндер дип тә уйлыйбыз. Әйткәндә, сынаптан ниндидер күзәтүләр бармы? Чөнки минең ишеткәнем бар, 3 ел йөргәндән һуң шунда игътибарһызлык югала, үзенә артык ышану башлана кешенең водительдән дигән. Шунда күзәтү бармы? Бына 3 ел, 7 ел, 10 елмы? Статистика алып барыла. Әйтергә кирәк, башлангыч водительләр белән бәйле 2 елга тиклем стажы булган водительләр белән бәйле авариялар турында да күз алдында тотабыз. Һәм дә инде 2 елдан артык дип әйтгәндә водительләрне күз алдында тотабыз. Чынлап та 2 елдан артык дип әйтгәндә водительләр күбесенчә никадәр үзләренең тәҗрибәсен тоеп микән телефонда сөйләшә башлыйлар. Барган вакытта телефон белән аралашып, мәсәлән, WhatsApp'та сообщениелар язырга тырышалар. Шуңа күрә шул вакытта да аларның шушындай момент дип әйтергә кирәк инде. Юлдан игътибарын югалту аварияга китерә. Демәк, нисә ел гына тәҗрибәң булуга карамастан игътибарлыкты югалтмаска кирәктер инде. Үткән елман сагыштырайык, ошо осору менән Хандар нимә турында һөйләй? Үткән ел белән чагыштырганда, соннар күз алдында тотканда инде, чынлап та үткән елның безнең
яңа еллары кызганычка каршы авыррак булган иде, чөнки без январь аенда гына үткән елны 7 баланы юл транспорт фаҗигаларында югалткан идек. Быел бит инде кызганычка каршы бер бала, ләкин бу безнең өчен тагы да авыр хәл. Чынлапта барлык аварияларны күз алдында тотканда, чынлапта безнең азрак быел аварияларның саны, ләкин ничек кенә булмасын, үлгән кешеләрдә булуы безнең өчен авыр. Кызганыч. Без башласа бына юл транспорт вакыйгаларын, транспорт менән аварияларда итләп киттек, ханап үттек, бына яәүлеләр катнашлыгындагы авариялар, улар теркәлдеме? Ял көннәрендә. Ял көннәрендә җәяүләр белән бәйле авариялар теркәлде. Үлгән, вафат булган кешеләр теркәлмәде. Мондый травмалар алып, дип әйткәндә, дәваханага озатылган очраклар күп булды. Һәм бына ошо яңа ел каникулларында һез эш арта тинегез, тимәк рейдларга ла сыкканыгыз. Нинди хыгымталар? Рейдлар булды, чынлапта безнең шушы yol көннәрендә генә, дип әйтгәндә, Башкортстан Республикасы юлларында 343 исерек водитель тотылды. Бүләп карасагыз, менә шушы 343 водитель, әгәрдә потенциаль рәвештә 343 юл транспорт вакыйгага дигән. Вакытында әгәрдә без аларны туктатмаган булсак, бәлки инде дә булса аварияга китергән булырлар. Тагы да шуны искә төшереп китәргә кирәк. Безнең бик күп районнарда бит инде bütün җирдә дә безнең инспекторлар була алмыйлар. Менә шуларны тоттылар, кайберләре бит әле һаман да йөреп калалар. Һаман да нинди дә булса үзләренең культурасы турында, үзләренең шушы игътибарлыгын югалтып, ишкән килеш руль артына утырып, читтә булган водительләрне, кешеләрне шушындай авыр хәлгә калдырган мөмкинлек турында уйламыйлар. Һез бuna мәдәният дигән сүзне искә төшерде. Димәк, юл йөрү ул үзенә күрә бер мәдәният. Дөрес. Һәм уның үзенең талаптары, тәртиптә лә бар. Талаптары, тәртиптәре дигәндә, бына яңа елды Дәүләт Думаһы депутаттары яңа тәртип менән башларга тәкъдим итә, ягъни тизлек арттырырга яратучыларны бер тапкыр гына түгел, беренче тапкыр тотылганнарны тизлек арттыруда яуаплылыкка тарттыру, 2 елга тиклем иркеннән мәхрүм итү. Нисек уйлайһығыҙ, бына күптән түгел генә енәйәт яуаплылык искән килеш өсөн индерелгән, хәзер инде бына иркеннән мәхрүм итү. Был үзенең ролен уйнаймы? Әлбәттә, законны дип әйтгәндә, катгыйлаштыру, үзгәртүләр кертү һәм дә инде үзенчәлекле дип әйтгәндә заман үзгәрү һәм дә водительләрнең юлда булган кешеләрнең ничек булса да үлемен туктатып, вакытында туктатып калу, алар белән көрәш алып барып, бу инде законодательство өлкәсендә шушындый яңа норматив һәм яңа кодгы штрафлар һәм җинаять, хәтта кодексы буенча да үзгәртү, бу безнең өчен уңай хәл дип әйтик. Чөнки безнең күптән түгел генә бит инде менә 264 статья бар иде, анда üsteme дип әйтгәндә часть кертелгән, шул часть буенча, бүлек буенча водительләргә 1 ел эчендә ишеп эләккән очракта җинаять эше ачыла торган иде. Бу инде бигрәк тә тизлекне арттыручы водительләргә кагылачак, иң беренче чиратта дип әйтгәндә. Һәм анда тизлек кенә арттыру түгел, хәтта каршы юлга чыккан вакытта һәм дә инде шул 3нче категория бу инде водительләрнең ишкән килеш эләгүләре. Бу чынлапта потенциаль дип әйтгәндә юлда юл кагыйдәләрен бозырга яраткан һәм дә инде үзләрен иркен тоткан кешеләргә кагылачак. Бу инде иң беренче чиратта кешеләргә тагын бер тапкыр уйланырга, руль артында тизлекне арттырып йөргә яратканнарны ничек булса да тыячак, һәм дә инде безнең статистикага һәм статистика түгел, иң мөһиме кешеләрнең гомерен саклап калырга ярдәм итәчәк. Шулай булганда асынлап. Тагыла бер яңалык, ул автомобиль йөртү хукугын алганда имтихандарга үзгәрештәр индерү турында тәкъдим булды. Карала bunday тәкъдимдәр. Ниндәй үзгәрештәр улар ни өчен кирәк? Шушы көннәрдә күп бит инде мәгълүмат чараларында шушындай билетларны дип әйтгәндә яңа сораулар һәм дә ул сорауларын тагы да яңа дип әйтгәндә форматка үзгәртеп водительләргә җиткерү турында һәм дә аларга тест формасында эшләргә уйлаулар турында. Әлдә инде тестлар безнең үткәрелә, ләкин шуны әйтергә кирәк, билетлар безнең соңгы вакытта 3-4 ел
вакыт үткәндер инде үзгәргәнгә, чөнки кем менә күптән түгел водитель таныклыгына экзамен биргән. Анда мәсәлән, әгәр дә бер хата ибәрәсең икән, сиңа өстәмә 5 сорау биреләдер. Сораулар һәм җаваплар шул ук кала торган иде. Хәзер инде билетларның заманча безнең норматив бик күп документлар үзгәрде бит инде. Һәм дә безнең гомумән алганда замана үзгәреп бара, һәм дә инде водительләргә һәм кандидатларга водитель буларга тырышкан бит инде. Аларга шушындай заманча үзгәрешләр кертү һәм заманча кайбер сорауларны алып ташларга бәлки туры килер, кайберсенә дип әйтик инде яңа өстәмә норматив яктан үзгәргән законнар буенча сораулар тудырачак. Шулай итеп, тамашачыларыбызның исенә төшерһәгез ине, кышкы юлларның төп үзенчәлеге нимәле һәм кайсы соракта бына игътибарлыкты югалтмау кирәк? Иң беренче чиратта дип әйтик инде, юлда чыгар алдыннан һава торышын карарга кирәк. Әгәр дә кайда да булса ерак юлга чыгасыз икән, иң беренче чиратта һава торышын карыйсыз. Погода үзгәрәме, үзгәрмиме? Шуннан соң автомобильнең техник ягын карарга кирәк. Автомобильнең тәрәзә чистарткычлары, анда булган су дип әйтик инде. Шуннан соң яктырту приборлары әйбәт булырга тиеш. Шуннан соң техник яктан автомобильнең тәгәрмәчләрен, рульләрен, бөтен нәрсәсен карарга кирәк. Шуннан соң юлга чыгар алдыннан нинди дә булса тартыр, әгәр дә батсагыз, нитсәгез дип әйтик инде, трослар булырга тиеш. Багажникта җылы кием, өстәмә кием салсагыз да хата булмас. Шуннан соң көрәк монда берәр төрле шундый ни куйсагыз да ярый. Әгәр дә ерак юлга чыгасыз икән, обязательно дип әйтик инде, мөмкин булсын запас топлива булырга тиеш бит инде. Сөнки төрле сораклар булды, декабрь аенда гына төрле чират булырга мөмкин. Минем үземә дә звонкан чираклар булды. Безнең бензин бетә, нәрсә эшләргә икән, без пробкада торабыз. Шуңа күрә чыккан вакытта яңадан өстәмә дип әйтик инде, бензинегез булса да, бу сезнең өчен мишәт итмәс. Шуңа күрә юлга чыккан вакытта инде, әгәр дә чыксагыз, иң беренче вакытта хәвефсез кайышларны каптырырга, балаларны махсус креслоларга утыртып, тизлекне арттырмаска, интервал, дистанцияны саклап барырга. Әгәр дә дип әйтик инде, мөмкинлекләр булмаса, каршы юлга чыгып, алдагы барган машина узарга ашыкмагыз. Бер вакытта да ашыкмыйча гына артыннан барып, сез үзегезнең барган җирегезгә барып җитәсез. Инде дип әйтик, каршы юлга чыгып, күренмәгән чиракта бәрелергә мөмкин булырга, бөтен шунда авариялар безнең күп, каршы юлга чыгып бәрелгән чираклар булды. Шуңа күрә ашыкмыйча үзегезне саклап кына йөрергә тырышыгыз. Зур рәхмәт кәңәшләрегез өчен. Һәлең дә юлларыгыз хәвефсез булсын. Рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, безнең студияла юл хәрәкәте хәвефсезлеге дәүләт инспекциясе өлкән инспекторы, полиция майоры Ленар Зиннуров булды. Юлларда игътибарлы булыгыз.